Татар тілі һәм әдәбиетін оқыту технологияларын камилләштіру, аларын яхшырту, біздің енді президентіміздің да йөкләмәсе, ол да аның турында әйтте һәм һәр вакыт мұны ғүмән қабатлап тұрыла бұл мәселе, чөнки қызғаныш технологияларын яхшырту, аларны үстіру, дәреслікләрін камилләштіру, аларны балаларның психологиясына, аларның үзенчәлекләренә туры китереп бастыру, бу эшләр дәвам итәчәк. Мәгариф һәм фән министрлыгы эшли, аның эшчәнлеге тукталмый, чөнки сәлам дигән комплект буенча без аңлыйбыз, беләбез, аны укытучылар, практик мәктәптә эшләүче укытучылар белән бергә эшләнгән комплект ул рус балалары өчен нинди яңа технология бар, нинди яңа технология дәреслек белән балаларны ана теленә һәм татар теленә, рус телләренә яхшы итеп камил өйрәтеп була, бу технологиялар безнең тарафтан хупланачак, алар үстереләчәк һәм безнең максатыбыз аны тагын да яхшырту. Ә менә бу китаплар кем тарафыннан башкарылачак инде хәзер? Кем тарафы? Сәлем китапларын. Кем тарафыннан ничек булды? Аларның авторлары бар, алар бастырылачак. Оригиналь китаплар алар біздің өзімізде бастырыла, федераль дәрістіктер алар Мәскеуден алына, дәрістіктерін тәржіме ету шолай оқ, біздің издательствамен бірге шалып барабыз. Мұны КФУ-ға тапшырашақлар деген сөз бар еді, іштілген еді. Міне, қазіргі уақытта, түгел әйтіп болмай, біздің бұл іш процесста КФУ-да бар, ИРО-да бар, Академия наук-та бар, Фәннәр академиясы да, бүтінесі да бар, біз бүтін кіші, бүтініміз бірлікте ішлерге етеші, бір команды болып, шынки, әгер де қар біз бөліне башлаймыз екен, бұ менікі түгіл деп, бізге бей тіліне соқларға, милләтіні соқларға, хам аны өстерге, хам аны юғалтмасқа керек. Мені шуны көздетті бейтем. Тілді ератерапия. Мәселен, біздің екі бала, екісі де татарчағына сөйлешеді. Біз де татарчағына сөйлешеміз. Ләкин татарша үйдегіне сөйлешу, ол әлі дәулет тарапынан югары дәрәҗәгә күтәрү дигән сүз түгел. Татарча идеә сөйләшсен, әмма ләкин мәктәпләрдә, бакчаларда ул булырга тиеш. Зара үстерергә тиеш. Монда без дәреслекләрдә яхшы булсын, технологияләр яхшы булсын. Иң беренче аны укытучы тәрбиячеләр һәм укытучылар уф, аның белән шөгыльләнешле, аны яратырга һәм үзләренең бу телне яратуын балаларга бирә белергә тиешләр. Нинди формада гына булмасын. Нинди формада гына. Берәр мин уйлыйм шул. Ә бүтәнчә булмый. Бірінгі указ біләңгіне, не біләңгіне аны іштеп бітіріп бұлмай, мүмкін түгіл, аны яратырға керек, аны қолдана білерге керек, телевидение, газеты, журналлар, аны көбірек сөйлерге керек. Аның кереклігін, аның қызықлығын, аның біздің үшін ең көркем, ең гүзел тіл болуын әр дәрежеде біз сөйлесек, шул тілде сөйлесуге ұялмасақ, уақытта бұған. Шуның білен шұғырланамын, қалдырышты шұғырланамын.